Сәлем кызлар, малалар. Сез әкият тыңларга әзерме? Бүген мин сезгә сер тотмас үрдәк турында әкият сөйләячәкмен. Үрдәк бара-бара бер аланлыкка килеп чыккан. Анда мышный йоклап яткан аюны күргән. Үрдәк аны да уяткан да керпе белән куянга сөйләгән сүзне аңа да сөйләп биргән. Ә сүз ахырында аюдан сораган: "Эт иярткән, кулына балта тоткан кешене күрмәдеңме?" Аю күрмәдем дигән. Хуҗаның умарталарын батып, бал ашап кайтырга бик җайлы вакыт икән, дип уйлаган ул. Һәм ашыга-ашыга китеп тә барган. Үрдәк хуҗасын эзләвен дәвам иткән. Һәм аның каршысына бүре килеп чыккан. Һәм бүре үрдәктән сораган: "Эй, бүрекле баш, шундый куе урманда нишләп йөрисең?" Һәм үрдәк бүрегә барысын да сөйләп биргән. Бүре тешләрен шыгырдаткан да, буларның сарыкларын барып ашап кайтырга бик җайлы вакыт икән дип уйлаган ул. Шуннан соң үрдәк белән саубуллашкан да китеп тә барган. Үрдәк юлын дәвам иткән һәм аның каршысына төлке очраган. "Эй, багалмакай, бак-бак, минем хуҗамны күрмәдеңме? Бак-бак, янында әле эте дә, бак-бак, балтасы да кулында бар иде. Бак-бак," дигән үрдәк. Һәм хуҗасыз, этсез үзләренең өендә курку турында сөйләп тә биргән. Шибәрләрнең шибәре, гәүһәрләрнең гәүһәре күрде мине. Янында кәкре койрыклы эте дә, балтасы да бар иде әле, дигән төлке. Үрдәкне үзе белән ияртеп тә киткән. Һәм алар төлкенең оясына барып чыкканнар. Төлке оясы янында аның балалары уйнап йөриләр икән. Алар төлкене сырып алганнар да: "Әни, безгә азык алып кайттыңмы?" дип сораганнар. "Менә бәбкәләрем, сезгә тәмле үрдәк ите," дигән төлке. Ә үрдәк моны ишеткән дә үзенең хатасын аңлаган. Тизрәк очып та китә. Бер сыр тотмас үрдәк аркасында бу хуҗалык тамам җимерелеп беткән булыр иде. Ләкин хуҗа уяу кеше булган. Шуңа бөтен җирендә киртә, капканнар куйган. Куян рәшәткә арасыннан үтә алмаган. Әмма аю бәрәңге базына төшкән. Бүрегә дә сарыклар эләкмәгән. Төлке хәйләкәр булса да, капканга эләккән. Ә хуҗа кайткач, аның кирәген биргән. Хайваннар хуҗага эшнең нидәлеген сөйләп биргәннәр. Сер тотмасны шундый зур эшкә кушуларына бик үкенгәннәр. Сер саклый белүчеләр генә ышанычлы кешеләр икәнен онытмагыз, дусларым. Ә бүгенгә сау булыгыз.